Мен Казаннан Түркияга кеттим. Барлыкта бу инде сәясәт әйбер. Мен белмим, бәлки бер нәрсә булыр. Мен калган булсам Казанда. Мен шуны таулым, бер нәрсә була ала. Чөнки 2030 елга да нәрсәдер армияны да җыю, бетерү булмый. Шунда минем сәясәт әйбер булмаса да, берәр нинди шундай икенче илләргә һөҗүм белән куркытып, алар барыбер сине сушка җибәрә алалар. Бу бит инде яхшы түгел. Иң мөһим әйбер минем өчен ул популяризовать итәргә. Татар телен белүен, шуңа күрә без күбрәк һәм бергә эшләргә тиешбез аны. Татарлыкны азатлык дисәң генә инде сине төрмәгә утырта алалар. Телне хөрмәт итсеннәр дисә, сакласыннар дисә, сине инде утырта алалар. Нәрсәдер аларга ышанмаган икән. Һәм шуңа күрә сез аңлыйсыз, утырта алалар, андый куркыныч бар. Әле сугыш башлануы да. Әле менә шул районнар булгалар. Без бит репрессиялар вакытында да, больница вакытында да онытмыйбыз кем икәнебезне. Ләкин тавышлар булмаса, хәзерге вакытта тавышлар иң мөһим, ул интернет шуңа күрә безнең тавышыбызны сөндерсәләр, ул инде бетә була. Иң мөһим шу безнең берсе ул үзебезне саклап калу һәм зурайту, үзебезнең урыныбызны бу җирдә. Уен буенча иң мөһим бу уй ул безнең идеябызны популярлаштыру. Шуңа күрә әлеге вакытта мин монда булам. Булышыгыз, донатлар язымлагыз һәм шуның белән саулыгыз диясем килә. Барыгызга рәхмәт караган өчен.